Авылымның күрке безнең мәктәп. Фән ушагы туган җиремдә. Кояш кебек җылы сибәсең син. Алып кереп белем иленә. Якты йолдыз кебек балкыйсың син. Балачакның аяз илендә. Туган йортым сыман газиз булып, син торасың күңел түрендә. Ап-ак булган авыл урамнары, талгын гына йомшак кар ява, таныш сукмак буйлап ашыга-ашыга укытучы мәктәпкә бара. Канатланып бара, ышынып атлый, дәфтәр тулы сумка кулында, шаян йөздә бәхет ышкыннары, изгелекләр һәр чак уенда. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Шикши төп мәктәбенең укучылары сәламли. Бүгенге тапшыруыбыз 2023 ел укытучы остаз елына багышлана. Ә хәзер әйдәгез, мәктәп тарихына күз салыйк. 1985 елда Шикши авылының яңа 2 катлы мәһабәт бина мәктәп калка. Яңа мәктәп төзелешен башлауга 8 еллык мәктәп директоры Әхмәтгалиев Исламгалиевич зур көч куя. Бу эшне аннан соң директорлык вазифасын башкаручы Кәримов Рәшид Хәбибрахман улы дәвам итә. 1986 елдан Шикши 8 еллык мәктәбе урта мәктәп итеп үзгәртелә һәм күрше Ялаштау, Мишәбаш авылыннан да укучылар килеп укый башлый. 1988 елда Шикши урта мәктәбе үзенең беренче чыгарылышын Олы тормыш юлына озата. Мәктәпне район, республика күләмендә танытуга мәктәп директорлары Мөбәрәков Газинур Зиннур улы, Әмиров Фаил Мияссар улы, Зәнәгиев Наил Мөхәммәдхан улының хезмәте кергән. Мәктәп еллары күңелдә кала торган иң матур мизгелләрнең берсе. Мәктәп кешегә мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә. Мәктәбебездә белем һәм тәрбия алу өчен бөтен шартлар тудырылган. 72 укучыга 19 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Педагогик коллективның максатчан эшенең үз нәтиҗәсе бар. Бу укытучы һәм укучыларыбызның төрле конкурс олимпиадаларда җиңүләреннән күренә. Мәктәптә нинди генә эш башкарылмасын, укучыларыбыз бу эшләрне файдалы, кирәкле булуын тоеп эшлиләр. Авыл җирендә яшәгәнлектән укучыларыбызда авыл хуҗалык хезмәтенә хөрмәт һәм тырышлык тәрбиялибез. Мәктәп бакчасында эшләү, үз хезмәтеңнең нәтиҗәсен күрү баланың үз көченә ышанычын арттыра. Җәй көне укучылар көче белән бакчада мул уңыш үстерелеп, район күләмендә иң яхшы тәҗрибә участогы номинациясендә 3нче урынга лаек булдык. Мәктәп әтиеннәр белән тыгыз элемтәдә тора. Район күләмендә үткәрелгән Тату сыйныф серләре конкурсының зона этабында безнең әтиеннәр комитеты иң дус сыйныф исеменә лаек булды. Әтиеннәр белән һәрчак киңәшләшеп, булган проблемаларны бергәләп хәл итеп эшләргә тырышабыз. Бердәм тату эшләгәндә генә уңышларга ирешеп була. Авылның киләчәге ул мәктәп һәм балалар. Күп укысаң, күп белерсең ди халык мәкале. Узган уку елы мәктәбебез өчен фән олимпиадалары буенча иң уңышлысы булды. Мәктәбебез район күләмендә 2нче урын ала алды. Бу елны да белемле, актив укучыларыбыз бу өлкәдә сынатмадылар. Район этабында Мирзагалямова Ония, Гибадулина Камиля, Идиатова Ильсиня, Махмудов Мусо, Зайнагиева Азалия, Нигмаджанова Аделина, Галимов Исламнар, татар теле һәм әдәбияты, рус теле һәм әдәбияты, математика, җәмгыять белеме, Татарстан тарихы фәннәреннән җиңүче һәм призерлар булдылар. Галимуллина Чулпан Газинуровнаның укучысы, Мирзагалямова Ония Татарстан тарихы фәненнән республика күләмендә катнашып, призер булырга да өлгерде. Әфәрин Ония. Алга таба республика этабында катнашучы Камиля, Азалия, Мусо, Ислам Онияләргә уңышлар телибез. Укытучы һөнәре чын мәгънәсендә һөнәрләр һөнәре, барлык һөнәрләрнең анасы. Шуңа күрә бу һөнәрне сайлаган кеше гаҗәеп дәрәҗәдә тәрбияле, гыйлемле булырга тиеш. Методик табышларга, ачышларга юл кечкенә уңышлардан башлана. Үз казанында гына кайнап тормыйча, район, республика, Рәсәй кысаларында узган конкурсларда тынгысыз педагогларыбыз актив катнаша. Ел укытучысы конкурсында тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гөлсинә Борисовна, мәктәбебезнең педагог оештыручысы Гөлгенә Раифовна, башлангыч класслар укытучысы Сирнә Накиповна, музыка фәне укытучысы Роя Талгатовна, рус теле укытучысы Миләүшә Данисовналар заманча, фәнгә кызыксыну ята алырлык дәресләр, эштәлекле, башка педагогларга кулланма булырлык мастер-класслар күрсәтеп, район күләмендә призер булдылар. Барлык укытучыларга да алга таба да уңышлар телибез. Эльвина, ә син беләсеңме, мәктәптә укучыларның иң яраткан урыннары кайда? Әлбәттә беләм Ония, ашханәдә яисә спортзалда. Бик дөрес, бу ашханә. Укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итү өчен ашханәдә барлык шартлар тудырылган. Заманча яңа җиһазлар,
зауык белән бизәлгән ашау залы һәм тәмле ризык әзерләүче пешекче апалар. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукланалар. Район мәктәпләренең көндәлек рационында булырга тиешле ризыклар чиратлашып тора. Бу уку елында башлангыч классларда укучы 33 бала, 5-9 класслар арасында күп балалы гаиләдән 13 бала бушка туклана. Һәр чирек сайын әти-әниләрдән төзелгән тикшерү комитеты, ашхана эшчәнлеге, менюның үтәлеше, ризык әзерләү технологиясенең үтәлүе, азык-төлек сакланышы буенча рейдлар уздыра. Әлеге рейд нәтиҗәләре мәктәп сайтына урнаштырыла. Тәмле ашагач күңелләрдә күтәрелә, эшлисе һәм укыйсы гына килеп тора. Мәктәбебездә дәресләрдән тыш шахмат уйнау да башлангыч сыйныфлар арасында зур кызыксыну уята. Шахмат остасы Гибадуллин Арслан бу турыда ниләр сөйләр икән? Мин 5 яшьтән шахмат белән кызыксына башладым. Иң беренче бу спорт төры белән мине әтием таныштырды. Шуннан Мединар Рамилевич җитәкчелегендәге шахмат түгәрәгенә йөри башладым. Иң беренче катнашкан ярышым Нургали Миниханов истәлегенә узган ярыш. Анда 2нче урын алдым. Бүгенге көндә дә шахмат белән шөгыльләнәм, төрле район, республика ярышларына катнашам, уңышларым да күп. Минем иң зур ярышым Казан шәһәрендә узган Россия кубогы. Анда күп тәҗрибә тукап кайттым. Алга таба да шахмат белән шөгыльләнүне дәвам итәргә уйлыйм. Сәламәттән дә сәламәт акыл диләр. Шул девизны истә тотып, иртәләрен укучылар музыкаль физзарядка белән башлыйлар. Биюченең итәге бии кыскара. Биючегә сүз әйтмәгез, бии остара ди безнең халык. Мәктәбебездә хореография дәресләре 1нче класстан 8нче класс укучылары арасында 4 группага бүленеп үткәрелә. Дәрес билгеле бер программа нигезендә үткәрелә. Балалар һәр вакыт формадан керәләр. Төрле конкурсларда катнашабыз. Конкурсларга барып, укучыларыбыз башка укучылардан тәҗрибә туплап кайталар, аралашып кайталар. Безнең максатыбыз шушы дәресләрдән мәктәпне бетереп чыгып киткәндә күпмедер күләмдә биергә өйрәнеп, бию серләрен өйрәтеп чыгару.
Укучыларның иҗади сәләтен үстерү максатыннан быел мәктәбебездә Габделхакова Гөлгенә Раифовна җитәкчелегендә Нур драма түгәрәге үз эшчәнлеген башлады. Түгәрәктә укучылар сәхнә серләренә өйрәнәләр. Сәфәргалием, аның беләзеге. Менә Нәзифә дип язылган, минекендә Сәфәргали дип язылган иде. Үзе ясаган беләзекләр. Менә. Тынычлан, әйдә утырып тор әле. Без сугышкан җирләрдән эзләнү эшләрен алып барабыз. Шул тирәдә беләзек табылды. Табылганнарның күме киләсе атнада булачак. Барасыз үзем алып барам, кайтарып куям. И Ходаем, Сәфәргалиемне күрер көннәр дә бар икән бит. Ул яткан җирне кочаклап, аны ничек сагынуымны сөйләр идем. Улым өчен рәхмәт сиңа дияр идем. Кайтмаганнар. Инде ничә тапкыр ахирәткәйне капка төбендә каршы аласым килгән иде. Сагындым да үзем. Мине сагыныр кеше шул Нәзифә дә Зарифулла гына инде. Яшь күңеле, яшьлеге дә үтеп китте, картлыгы да үтеп бара. Кайтам көт дип киттем дә югалдым. Әнә Нәзифә сәфәрен җирләп кайта, авыр булса да җаны тынычлана. Мин Карагыз, бер дә үзгәрмәгән бит ул. Шул буйсы, шул майы. Кайын төбендә очрашырбыз көт кенә дигәндең. Кайткан. Мине кайын төбендә көтәдер. Зарифулла, мин монда. Мәктәбебезгә быел физик тәрбия фәненнән яшь укытучы Мәҗитов Айнур Альбертович килде. Укучылар аның дәресләрен, баскетбол, хоккей түгәрәкләрен бик яраттылар. Үзе дә хоккеист булгач, балаларда хоккей уйнауга зур теләк уятты. Ел сайын авылыбызда якташыбыз Кавыев Фазых истәлегенә хоккей ярышы үткәрелә. Быел да 7 гыйнвар көнне мәктәбебез егетләре көчле уен күрсәтте һәм 2нче урынга лаек булдылар. Инде Ханнанов Илдар Фанисов җитәкләгән волейбол түгәрәгенә йөрүчеләр бу көннәрдә мәктәп волейбол лигасы ярышына әзерлек алып бара. Аларга уңышлар теләп калабыз. Үз чиратыбызда бу түгәрәкләрнең эшчәнлеген алып бару өчен ярдәм күрсәткән иганәчеләребезгә зур рәхмәт җиткерәсебез килә. Алар җаваплылыгы шикләнгән икенче җәмгыяте җитәкчесе Зарипов Алмаз Зөфәр улы, якташыбыз Чаллы шәһәрендә яшәүче Кавыев Булат Ришат улы, авылдашыбыз Зинатов Ришат Вагыз улы. Мәктәбебезнең Хыңгырау берлеге балалар оешмасы 4 эстәбар 3 власта атрирен берләштерә. Берлектең үз җыры, девизы, ала куйган бурычлары, үз хыяллары бар. Һәр отрядка 7-9 класс укучылары арасыннан устазлар билгеләнгән. Берлектә айга бер тапкыр берлек утырышы үткәрелә. Без анда эшләгән эшкә анализ ясыйбыз һәм алдагы эшләрне планлаштырабыз. Кызыклы мавыктырыш һәм файдалы эшләрне үзебез барлыйбыз, үзебез әзерлибез, үзебез үткәрәбез һәм йомаклыйбыз. Хәзерге вакытта Эльвина Габделхакова иң яхшы әйдәман конкурсында район этабына катнашырга әзерләнә. Аңа уңышлар телибез. Оешманың барлык конкурсларында актив катнашучы укучылары белән танышыйк әле. Мин Галимова Милә Алмаз кызы 5нче сыйныфта укыйм. Рәсем ясарга, кул эшләр белән шөгыльләнергә яратам. Бу сәләт миңа әниемнән күчкән. Мин башлангыч сыйныфта мәктәп, район, республика конкурсларда бик теләп катнашам. Эшләгән эшнең нәтиҗәсен күрү, призлы урыннар алу миңа алга таба да конкурсларда катнашырга илһам бирә. Без балалар белән саламнан аппликация ясарга яратабыз. Бу 2008 елда башланган школебез Мәскәүдә ел сайын үтә торган Бөтен Россия юллап күргәзмәсендә диплом алудан башланды. Салам белән эшләү балаларга бик ошады. Төрле конкурсларда катнашып, эшләребез югары бәяләнгәч, аларның кызыксынуы тагын артты. Гоппа саламнан бернинди чыгымсыз моторлык тудырып була дигән фикер туды балаларда. Кече яшьтәге мәктәп балаларының кулчукларын үстерә, ныгыта. Бер эшли башлагач аерылып булмый. Алтын су салам, аның җылылыгы, затлылыгы, төсмерләрнең төрлелеге үзенә тартып тора. Иҗади эзләнергә керә, тынычландыра. Гыйнвар башында Алабуга шәһәрендә үткән экологик юнәлештәге күргәзмә конкурста катнаштык. Табигый материаллардан ясалган картиналар номинациясендә безнең саламнан ясалган
Картиналарыбыз югарыга ярәнде, беренче урыннар безгә булды. Укучыларга патриотик тәрбия бирүдә юнармия отряды да зур әһәмияткә ия. Әлеге отряд составында 10 укучы. Бу уку елында юнармия отрядына кызы Нурия апа Ахатова ризалыгы белән авылдашыбыз Кызыл Йолдыз ордены герое Галимуллин Каримулла исеме бирелде. Карим Галимуллин Белгородны алганда да Курск белән Орелны азат итүдә дә катнашкан. Батырлыгы өчен Бөек Ватан сугышы һәм Кызыл Йолдыз орденнары белән бүләкләнгән. Аның җитәкчелегендәге рота солдатларын 1943 елда Держись как Галимуллинцы дип исемләнгән плакатта бастырганнар. Отряд Үлемсез полк, Обелиск, Георгий лентасы, бәйрәм белән ветераннар кебек акцияларда актив катнаша. Авылыбызда ветераннар инде калмады. Шулай да тыл ветераннары янына юнармия отряды еш бара. Аларның хәлләрен белешә, йорт тирәсендә булыша. Укучыларыбызның вакытлары юк диярлек. Югары сыйныф укучылары имтиханга, кайберләре олимпиадаларга әзерләнсә, 5нче сыйныф укучылары юл хәрәкәте инспекторлары. Светофор юл хәрәкәте отряды. Юл хәрәкәтенең иминлеген пропагандалау, юл хәвефләрен кисәтү максатында төзелә. Әлеге отрядта 15 укучы. Светофор отряды башлангыч класс укучылары. Балалар бакчасына йөрүчеләр алдында чыгышлар ясыйлар. Юл иминлеге турында викториналар оештыралар. Безнең иминлек үзебезнең кулларда. Юл кагыйдәләрен төгәл үтик. Бүген без тормышыбыз өчен, һәркемнең иминлеге өчен кирәк булган темага сөйләшәбез. Ләкин безнең сөйләшүебез гадәти генә булмаячак. Мин сезне сәяхәткә алып барачакмын. Телисезме мен белән сәяхәткә барырга? Әйе! Ләкин иң элек табышмакка җавап бирергә кирәк бит әле. Җавап табып карыйбызмы? Әйе! Җәен, көзен, яз кышын, иртә кичен көндезен, ашайма үч күзен, бик тиз аңлыйлар үзен. Балалар бу Светофор! Бик дөрес, балалар. Бүген без сезнең белән Светофор патшалыгына сәяхәткә барачакбыз. Үткәнен оныткан кешенең киләчәге юк диләр, ә үткәннәр музейда саклана. Мәктәбебездә туган ягны өйрәнү музее эшләп килә. Киләсе сюжетыбыз музей турында. Мәктәбебездә туган якны өйрәнү музее 1996 елда эшли башлады. Музейда иң кыйммәтле экспонат булып Насиров Асхат Габделнасир улының кулдан язылган Шикша авылының кыскача тарихи дәфтәре булып тора. Шикша авыл тарихы да бу дәфтәргә нигезләнеп язылган. Безнең мәктәп музее берничә бүлектән тора. Мәсәлән, шушы яктан шушы туфрактан без бүлегендә авылның килеп чыгышы, мәдәният йорты, балалар бакчасы, мәчет, китапханә, чишмәләр тарихы, авылым зыялылары, хезмәт алдынгылары турында мәгълүмат, күп санда фоторәсемнәр тупланган. Утлы еллар кайтавазы бүлегендә фронттан килгән солдат хатлары, сугыш еллары фоторәсемнәре һәм иң кадерлесе фронтовик якташларыбызның хатирәләре саклана. Мәктәп тарихына багышланган бүлектә мәктәпнең 90 еллык тарихын чагылдырган материаллар тупланган. Бүгенге көндә туган авылыбызның, мәктәбебезнең тарихын җыю дәвам итә. Миннебаева Римма апа, Нутфуллина Гүзәлия, Зайнагыева Дулкыния, Кашапова Гөлбану, Сиражиева Соймә, Сиражиева Илзира апалар, Хәмидуллин Фидаил абый әтисенең истәлек язмаларын тапшырды. Инде билгеле булганча, 2023 ел Рәсәй күләмендә укытучы һәм остаз елы буларак игълан ителде. Минем күзлектән укытучы һөнәре ай-хай авырдыр ул. Әйдәгез әле, безнең укытучыларыбызның бу турыда фикерен тыңлап китик әле. Укытучы ул изге һөнәр. Балаларыбызның, халкыбызның язмышы укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә. Кеше тормышында укытучының роле бәяләп бетергесез. Ни өчен дигәндә, бар тик көчле рухлы, сабыр кеше генә үз эшен яратканда гына укытучы була аладыр. Минем төп девизым эшкә иҗат белән, балаларга мәхәббәт белән. Әйе, ничек кенә булмасын, һәр кешенең менә ул чын укытучы дигән үз остасы бар. Ул аны гомер буе сагынып искә ала, аңа гомер буе рәхмәт укый. Мин сезнең каршыгызда түбәнчелек белән баш ияр идем, дигән бит рус шагыйре Николай Алексеевич Некрасовта. Укытучы ул мәктәптә генә түгел. Урамга чыкса да, кибеткә керсә дә, һәр вакыт укытучы булып кала. Каникул вакытында һәм гомумән урамда балаларны күрсә, аларның хәлләрен сорашмыйча йөрәге түзми. Мәктәп стеналарында гына түгел, аннан тышта балаларга тәрбия, әдәп, әхлак кагыйдәләрен аңлатучы ул, чын укытучы.
Бала күңеленә изгелек орлыклары чәчкәндә, бөтен тормыш тәҗрибәңне, белемеңне балаларга бирергә, күңел җылыңны өләшергә кирәк. Шул чакта чәчкән игелек, шәфкатьлек орлыклары үсә, тигез шытым бирә. Ләкин алар корымасын иде. Безнең укытучыларның төп бурычы аларны саклап калу. Укытучым, бүген килеп сиңа изге сүзләр генә әйтәмен. Безгә биргән белемнәрең өчен шиксез минем сиңа рәхмәтем. Сез һәр вакыт шиксез мәрхәмәтле, кызганмыйсыз йөрәк җылыгызны. Багышлыйбыз сезгә йөрәкләрдә ялкынланып туган җырыбызны. Яңа шырлар килә, яңа җырлар белән каршы алыйк гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай шыңы, йөрәк җырыгына каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын, күгең аяз булсын ватаным. Әйе, һәр көнне ашкынып барырдай мәктәбебез. Анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый-апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, иң матур мизгелләре нәкъ менә мәктәп белән бәйле. Бүген без сезгә күп еллык тарихы булган Шикшетек мәктәбе турында сөйләдек. Сезнең белән мин, Абдулхакова Эльвина һәм Мирзагаләмова Ания булдык. Сау булыгыз.